Ради Хабиров урман янгындарына каршы оператив саралар күрергә кушты. Башкортостанда янгынга каршы махсус тәртип индерелде. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Рәсәй гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортостан буенча баш идаралыгы матбугат хезмәткәре Ленария Малезинова. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, Башкортостанда 17 апрельдән махсус тәртип индерелде янгынга каршы. Әлегә урман янгындары теркәлдеме республикала? Кызганычка каршы урман янгындары теркәлеп тә өлгерде. Улар инде үткән ял көндәрендә Белорет районында булды. Белорет районы Абзак һәм Белорет урмансылыгында 2 янгын сыгы осрагы теркәлде һәм бана кисәгенә Баймак районы менән Елайыр районында урман янгыны теркәлде. Был 4 урында урман янгыны. Коры үләнгә килгәндә инде уныһы икенче мәсьәлә. Коры үлән республика буенча 177 осрак теркәлде бына. Ул төрле районнарда, бер районда гына түгел. Хәзер инде безнең 18 апрельдән республикала янгынга каршы махсус тәртип игълан ителде. Бу дөйем кагыла янгынга каршы, шулай бит? Дөйем янгынга кагыла һәм без әлегә тиклем бына үзләренең бакса участкаларына, йорт каралтыларындагы сүп-сарыды тазарталар икән. Әлбиттә без уларны яндырмаска кәңәш итәбез. Әгәр дә инде яндыралар икән, унда махсус кагыйдәләрне тотып кына яндырырга рөхсәт бар ине. Хәзер инде махсус тәртип индерелгәс, бөтенләй йорт тирәһендә усак ягырга ярамай. Бөтенләй асык ут бер кайдала булырга тиеш түгел. Бuna махсус тәртип игълан ителгәнгә тиклем, әгәр дә һез хәвефсезлек кагыйдәләрен бозып яндыраһыгыз икән, унда штраф каралган ине. Хәзер тәртип игълан ителгәс, был штрафтар 2-ләтә артты. Күпмегә? Хәзер бuna шәхси хуҗалыктарда яндыручыларга 20 меңгә тиклем, вазифалы кешеләргә 40 меңдән 60 меңгә тиклем, инде оешмаларга хатта 400 меңдән 800 меңгә тиклем штрафтар каралган. Бер кайдала, бер ниндәй үзеңнең йорт каралтыңда, хатта бына элек без әйтәйник бит инде тимер мискә эсендә ягырга мөмкин, хатта ниндидер сукыр казып яндырырга мөмкин дип әйтәйник. Бындай мөмкинлектәр хәзер ярамай. Бер ниндәй дә бер кайдала ут ягырга кушылмай. Тиеш түгел беркемдә. Һәм шул урында бәлки әйтеп китү урынлы ла булыр. Алда безне бына озайлы ялдар көтә бит инде. Һәм безгә лә бик күп һораулар килә. Нисек инде 1 майны без шешлекһез каршылайбыз дигән. Усакһыз. Сынында да шундый һораулар бихисап килә һәм бына безне караусыларга шуны әйтеп үтәйек. Шешлектең дә бешерү тәртибе бар. Әлбиттә, ул бит инде махсус урында, мангалдар булырга тиеш. Ул мангалдың тирәһе бит инде сүп-сардан 2 метр радиуслы. Коры үләнһез барлык сүп-сардан тазартылырга тиеш. Һәм бында асык ут ягылырга тиеш түгел. Тимәк, без бында утын якмайбыз. Бары тик күмер менән генә кулланырга мөмкин. Күмер менән кулланырга мөмкин. Әмма күмерде лә без бына яндырыр өчен бит инде унда нимәшләй халык киләлә, теге тиз генә тукандырып җибәрүсе шыйыксаны һибәлә, шуннан уга ут төртә. Ул бит шулай ук асык ут дөрләп яна бит. Улай ярамай. Әгәр дә шундый күрһәләр, кемдер бына эләкһә бит инде хуҗалык җитәкчесенә штраф һалынасак. Шуның өчен күмерде һалдыгыз. Әгәр дә инде һез ошо махсус шыйыксамнан кулланырга теләһегез икән, уның да тәртибе бар. Ошо күмердең өстенә һез шыйыксаны һибәһегез әкрен генә һәм бернисә генә минут көтеп торагыз. Ошо шыйыкса һиңгәс, яйлап кына төртһәгез, ул дөрләп янмай, күмер эстән яна. Күмер эстән янып, кызыл төскә инә бит инде, кыза күмер һәм рәхәтләнеп бешерергә мөмкин. Бына ошо кагыйдәләрне тотканда гына байрам көндәрендә шешлек бешерергә рөхсәт ителә. Ягъни, әгәр дә был мангалда шул ук шыйыкса менән асык ут токандырып җибәрәләр икән, шул ук 20 мең штраф түләнә. Әлбиттә. Бер кайдала асык ут булырга тиеш түгел. Шыйыксаны һалдыла, ут шырпыһын ыргытты икән, ул дөрләп ут сыкканын безнең хезмәткәрләр яһә башка ведомстволар күрә икән. Хәзер бит инде үзегезгә лә яхшы таныш. Бына ГАИ хезмәткәрләре урынында водительләргә протокол төзи алган күк. Хәзер гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре лә урында ук үзләре протокол төзи ала. Әгәр дә инде өстән прокурор проверкаһы булмаһа. Шулай да мөгаен ошо урында барбыр да ошо шыйыкса менән куллану кагыйдәсен дә искә төшерергә кирәктер, чөнки бик хәвефле сорактар да булган бар. Шул ук үсмерләрдә, мунса тукандырган вакытта ла уның менән хәвефле сорактары бар. Бәлки бына ошо
кагыйдәләр, һез әйтеп киткән кагыйдәләр гомумән үтәлергә тиештер ул. Үтәлергә тиеш, әмма ләкин бына шул ук бит инде шашлыкты нишәптер без үсмерләргә лә калдырып китәбез. Мунса ягудыла, ата-әсә һәр вакытта ла балалары менән һөйләшергә лә вакыт тапмый, чөнки улар менән бына әңгәмәләр, профилактик рейдтар үткәргән вакытта осрашаһың бит инде. Улар әйтәләр, без бит эшләйбез, вакыт тапмайбыз. Но бер нисә генә минут, хатта бына киске аш вакытында ла балалар менән хәвефсезлек темаһына һөйләшергә мөмкин бит. Мунса ягуды уларга ышанып тапшырмагыз дибез. Бигрәк тә бына һәр икенче йортка инһәң, ошондай шыйыксалар ултыра. Ысынында ла улар менән кулланырга теләһәгез дә, уның бит тәртибе бар. Айрым хаклау кагыйдәһе лә бар. Әлбиттә, кайда итте калдырып китмәскә, балаларның буй, бигрәк тә бәләкәй балаларның буй җитмәслек урынга калдырмаска һәм бик тә кулланырга теләһәгез икән, уның бына ошондай алда әйтеп үткән тәртибе менән генә кулланырга мөмкин. Мунса якканда ла хатта. Хакланганда хаклармын. Шулай бит. Әлбиттә. Һәм бuna урман янгыннарына тагы бер тапкыр әйләнеп кайтайык. Гадәттә урман янгындарының сәбәпсеһе кеше тидер. Күпселеге соракта. Һәм бuna нимә әлеге вакытта, димәк, урманга инү бөтенләй тыйыламы әлеге вакытта? Әле бuna безнең республикала янгынга каршы махсус тәртип игълан ителде. Был вакытта әле безнең урманга инергә ярай, әмма ләкин онда бер нинди дә усак ягырга ярамай. Булар бөтенләй тыела. 1 майдан безнең урман хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан тәртип игълан ителәсәк, был вакытта инде 1 майда тәртип игълан ителһә, бөтенләй урманга инергә ярамаячак. Һәм бuna Яулап та машиналарда, мотоциклларда. Машинала бигрәк тә инергә ярамай. Чөнки машинаның ниндидер бер оскыны гына сыгырга мөмкин. Көндәр исе тора. Ул токанып китә, гүл итеп янала китә. Ысынында ла бuna урман янгыны булһынмы, коры үлән булһынмы, ысынында ла бunda кеше факторы. Хатта бuna автомобильдә китеп бара, водитель тәмәкеһен тартып бетте, төпсеген ыргыта ла китә. Ә юл буенда күпме коры үлән. Әйткәндә хәзер закон менән тыела шикелле, тәдәрәнеп төпсектә ташлау. Тыела, әмма ләкин уны бuna Иске тәртип булырга тиеш. Иске тәртип. Мин хатта бuna бездә караусыларга әйтер инем. Бездә, үзебездә хәвефсезлек мәдәниятен тәрбияләһәк ине. Бездә нинди генә мәдәниятле кеше булып та, әгәр дә хәвефсезлек мәдәнияте юк икән был кешелә, ул уны барыбер да минең белән бындай хәл булмаячак, минең белән барыһы ла яхшы буласак дип кенә әйтә. Шулай бит. Бuna осрашып торабыз. Күршеһендә янгын сыга. Былтыгы коры үләнгә генә кагылмай, йорт каралтыһы янып китә. Кайдалыр электр сымдары төзек булмаган. Бuna авыл халкы фаҗига күргән кешене карай башлай. Уның бит шуны эшләнмәгәне, буны эшләнмәгәне. Ә һезнеке эшләнгәнме? Һез бuna ут һүндергесегезне, розеткаларыгызны кайдалыр әз генә иреп тора. Һез уларны вакытында алыштыраһыгызмы? Шул ук бuna йорт сымдарын, электр сымдары бит инде. Ул касан куелган? Хәзер бuna безнең өйебез тулы электр приборлары. Улар бик куәтле. 20 ел, 30 ел элек үткәрелгән электр сымдары был куәтте көсөргәнешлек итмәй. Шуга бuna ошыларды күз уңында тотып, безнең инде көн күреш янгындарына ла күсеп китәйек. Ысынында ла һәр вакыт, һәр кайда ла тәртип булырга тиеш. Buna иртәгә алыштырырмын, был розетканы иртәгә нейтермен. Ярай, быел тора бит әле, киләһе елга розеткамды алыштырырмын дип түгел. Чөнки шул ук бuna йортта без хәзер кул менән бер нәмә эшләмәйбез, шулай бит. Һава юмайбыз, кер юмайбыз, телевизор карайбыз, шул ук кесә телефондарын зарядкага куябыз, компьютерлар. Ул бит сым берәү бөтә көсөргәнешлек ошо сымга төшә. Шуга инде бuna төп һорау, төп үтенес ошо электр сымдары. Һәм көн күреш янгындарының иң беренче урында торган сәбәбе ул инде тәмәке искән килеш өйдә тәмәке тарту. Әйткәндә яңрак кына шунда янгын булгайны, үлем сорактары менән Стәртамак һәм Мәләүез районы Нөгеш авылында ысынында ла бuna үткән төндә генә булды. Стәрлетамак калаһында 2 кеше, бер ир һәм катындың һәм Мәләүез районы Нөгеш авылында 72 яшьлек әсә һәм 50 яшьлек ирнең гомере өҙөлдө. Фаҗига икеһе. Фаҗига икеһендә лә фаҗига. Бuna әле якынса мәгълүматтар буенча ошо искән килеш йортта тәмәке тарту дип әйтелә, әмма ләкин безнең әле хезмәткәрләр урында эш алып барыла. Төгәл генә асыклангас төп сәбәбен тагыла без хәбәр итербез. Әлегә бuna
якынса мәгълүматлар буенча инде бына тәмәке тарткан арканында килеп сыккан янгын. Бына шу вакытта ошо урында мин статистикага ла тукталып китердим. Безнең беренче гыйнвардан республикала 1855 янгын сыгу осрагы теркәлгән. Утта 89 кешенең гомере өтелгән, шуларның 7-һе балалар. Һәм 53 кеше төрле тән яракаттар алган, 377 кешенең гомере коткарып алып калынган. Бу инде без бана йортларга янгынды искәртүче корылма куйгыз дигән талап, хатта үтенеч кенә түгел талап итеп әйтер инек, чөнки бына 377 кешенең бит гомерен ул коткарып кала алган. Ул хатта ни тиклем тәрән йоклаган кешене лә уята алырлык тавыш сыгара. Мөһиме төзек булган улашлар. Вакытында алмаштырылган батарейкалары тиешле урынга куелган. Тиешле урынга куелган батарейка. Әлегә баянгы шул кагыйдәгә кайтып калабыз. Әмма ләкин бына безнең бит әле Гөлсимә авылларда риск төркеменә караган кешеләребез бар. Уларга бирелә. Әмма ләкин улар өйдә тәмәке тарта, тәмәке төтененә лә ул бит инде эшләй. Шуга ул аны нимә эшләй? Алала, хундырәлә халала куя. Яһә бөтенләй куеп тормай, я батарейкаһын алыштырмай. Шуннан инде килеп сыга бына янгын. Бигрәк тә бына риск төркеменә караган кешеләрде безнең авыл хакимияте җитәкчеләре яхшы белә. Хатта бына күршеләрегезне бит һез беләһегез. Шулар менән үзебез дә җитәкчеләрне генә көтеп ятмаек өстен. Үзебез дә шулар белән эш эшләйек. Тәрбияви эш алып барайык. Чөнки фаҗига килһә уга гына килмәй бит. Тотыш авыл янып китүе мөмкин. Алла хаклаһын. Чөнки һава торышы көндәр бына әленән үк эсе тора. Апрельдә 26 градус. Уйлап караһаң, бик тә фаҗигале. Һөйләшүбезне без урман янгыннарынан башлагайнык. Әйткәндә, авылда хаклау өчен әлеге вакытта яз көне үк махсус буразналар ярылып калырга тиеш. Бу талаптар үтәлгәнме авылларда? Ысынында ла бына без махсус режим игълан иткәнсегә тиклем бит инде видео кәңәшмәләрдә үткәрдек. Бында инде дәүләт комитеты, безнең МЧС хезмәткәрләре, хөкүмәттә безнең видео конференциялар оештырылды һәм уларга талаптар куелды. 18 апрельгә тиклем бар муниципалитетларда ла, авылларда буразналар һалынырга тиеш ине. Мин әле бына бүгенге көндә бу 100% үтәлгән дип әйтә алмыйм. Әле лә эшләр дәвам итә, әмма ләкин 95-96% был эш үтәлгән. Хак булайык шулай бит. Урман янгыннарынан да, шәхси йортларда, гомумән үзебезнең ихаталагы һәрбер адамыбыз үзебезне хәвефсезлеккә һаклауга килтергән. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Россия Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча баш идаралыгы матбугат хезмәткәре Ленар Ямалетдинова янгынга каршы хәвефсезлек саралары турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.